Bugün Akşarlak redaktsiyasi kollektivi Gabisheva bistesinde qonaqta hem de bizimle şunday matur kızlar qarşı ala. İstəyirmisiniz? Sizni qarşı ala prinsessi Gabisheva. Padşah kızları Gabisheva'na. Ne? Eklemikenden alırsınlar eki bir ele. Prinsessi Jasmine. Золушка, Цесария, Бек, Покахонтас, принцесса Рапунцель, Аврора. Угощайтесь, кушайте. Layış rayonu Gabisheva bistesi padşah kızları xeyriye işleri bilen şüghüllene. Mine mınday Disney multfilminin padşah kızları mine bu. Hem olar özleri yasağan eybirlerini satıp xeyriye işleri bilen şüghülleneler. Balalar yurtlarına yardım көрсәтәләр, veteranlarga, invalidlarga. Hem mine şunday eybirler yasıylar iken Ilmira apaları ha bizge ol eybirler necek yasağanların söyley. Şimdi деревянное изделие берется, да? Аны biz буйыбыз, ак краскага mesela. Bularını zakaz zakaz verip yasatасыз Мен mı? мына aldım. Өзі сатып Да, алды. сатып алдым. Тоже на вырученные деньги. Я решила, баштан бізге әнилер генә ясыйлар иде. Хәзер я решила үзләре ясасыннар. Акка буйыбыз. Аннары алабыз салфетка. Монда уже киселгән салфетка бар. Любой салфетканы алабыз. Ул 3 катлы икән, бер катын гына нитеп калдырып. Менә шуны менә монда специальный клей бар инде. Моны бүлергә кирәк, конечно. Клей белән нәршләй промазываем. Менә прям вот так вот. Менә шулай. И аннары киптергәч инде лак есть специальный. Поверх прокрашиваем и булып чыгам менә шундый изделие. Моны жуырга да була аннары. Шулайрак. Койнар сауытларны куеп торырга, Сауытларны булырга. Аннары менә краска алып, мәсәлән, үзең художественный кебек иттереп ясарга да була. Нәрсәдер ясап җибәргә. Һәм менә бу кызлар, димәк, бу әйберләрне ясыйлар, чыгымнарны, керемнәрне, bütün теманы аңлап, бу әйберләр үз телекләре белән шөгыльләнәләр. Кызлар, әтиәниләрегездә булышамы, үзегез эшлисезме буларны? Вам помогают родители или вы сами все это делаете? Кто вот это сделал? Самира, расскажи. Самира, расскажи, как вот ты сделала? Где твой декупаж? Вот это вот сделала Самира. Как? Кто тебе помогал делать это? Я сама это все сделала. Я взяла салфетку. Ну, сначала я закрасила фон белым акрилом. Потом я взяла салфетку, оторвала лишнее, и все, что мне понравилось, я приклеила на эту дощечку. И закрепила акриловым лаком. Вот такая вот красивая. А расскажи о своем образе. В образе какой принцессы ты? Я Покахонтас. У Покахонтас, она, она в джунглях живет и бегает она босиком. У нее есть 3 друга. Енот, пес и друг человек. А чем тебе нравится этот образ? Почему ты именно его выбрала? Ну, во-первых, потому что я под нее подхожу. Да? Еще у нее такой же характер, как и у меня. Все. А вот вы занимаетесь благотворительностью, ездили в детский дом к детям, у которых нет родителей. Что ты чувствовала в этот момент? Мне их было жалко, но то, что мы к ним приехали и поздравили их, мне уже было хорошо, то, что им что-то радостно уже. Ты и в будущем хочешь этим заниматься? Да, шундай кызлар белән таныштык без. Арада татар телендә сөйләшә, аралаша торган кызлар да бар. Бик дәрәҗәле, дөнья күләмендә дәрәҗәле урыннар яулаган кызлар бар, ләкин изоляция вакыты буларак күбесе күрү мөмкинлеге булмады. Менә 10 кешедән артык җыелырга ярамый чөнки. Шулай да бүген шундый матур күрешү булды безнең Габишева бистәсендә. Һәм бу культурно-спортивный центрга сакланып, фотоларга, видеоларга төшеп йөрдек, ләкин монда кичкенә генә ремонт кирәк бераз. Безнең инде хөкүмәт вәкилләре, җитәкчеләр һәм хәйрия эшләре белән шөгыльләнүче эшмәкәрләр бу видеога, бу әйбергә игътибар итәр. Һәм киләчәктә бу бинага матур ремонт эшләнеп, менә монда үстергән
пальмалары, гөлләре сакланып калыр дип ышанабыз. Все из чего началось. Бу Кечкенә сараны 2012 елдан башланган әйбер бу. 14-нче елда. 14 елдан. Башкалар хәйрия эшләре эшләгәч, biz дә булдырырбыз бит дип. Шаярып кына башланган эшебез дип сөйләде. Уеннан башлаган. Уйни эшлибез дә булышты.